Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Нұриева исәнмісіз? Бүгінгі шарылышның төп темалары. Кіру басқышлары стена түшем рәтке кетірілді. Қолабызда жер осты жеуілер кешуінде ремонт түгәлләніп келе. Провели термообработку ступеней, заменили потолочное покрытие, освещение. Шәһәр ұйышмалары яшьләр белән берләште. Бөгелмәнең активистлары Урманны саклык бөтен Россия акциясына кушылды. Быел акция гаилә елына багышлана. 250 төп агач утырттык. Бу миләш, нарат, юкә, кайын. Лекция һәм agility спорт кинология комплексында беренче ачык дәрес узды. Конечно, хотим очень развивать ответственное собаководство и будем, в принципе, в парках тоже рассказывать про то, как собак правильно выгуливать, как правильно с ними здороваться и другие такие всякие нюансы. Әлмәттә Ленин төзүчеләр җир асты җәяүләр кишүендә ремонт төгәлләнеп килә. Исегезгә төшерәбез. Язын аның брусчаткасы яңартылган иде, ә хәзер керү баскычларын, диварларын, түшәмнәрен рәткә китерәләр. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Ленин төзүчеләр боҗрасы янындагы җир асты кишүендә ремонт төгәлләнеп килә. Иң элек монда урам ягыннан бина тирәли өслек ясалган, ул яз, көз көннәрендә су җыелудан коткарачак дип хәбәр итте төзелеш буенча башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илсур Сәлим Гаряев. Мы ушли от потопления территории. Без әлеге җир асты кишүе территориясен су басудан коткардык. Аннары идән өслеген алыштырдык, брусчатка урнаштырдык. Моңа кадәр анда гранит плиталар ята иде. Баскычларны термик эшкәртү үткәрдек. Түшәм япмасын яктыртуны алыштырдык. Плиты лежали. Провели термообработку ступеней, заменили потолочное покрытие, освещение. Тиздән җир асты кишүенең тышкы һәм эчке күренеше үзгәрәчәк һәм анда видео күзәтү камералары да урнаштырылачак. Собственники помещений в подземном переходе выявили. Биналар хуҗалары уртак ремонтта катнашырга теләк белдерделәр. Бүген менә кабель сузылган, мониторинг һәм хокук тәртибен саклау өчен 10 камера тоташтыру планлаштырыла. Ремонт әлегә төгәлләнмәгән, ә безнең граффити ясаучылар аны инде үзләренчә тәртипкә китерә башлаганнар. Соблюдение правопорядка, потому что даже еще когда ремонт не завершен, наши любимые граффитисты приводят его в порядок, так скажем, в своем видении. Искәртеп узабыз, җәяүлеләр өчен җир асты кишүе инде ачылды. Ә шоферлар өчен уңайсыз булган җир өсте кишүе ябык. Вакытлыча оештырылган җир өсте кишүе җәяүлеләр уңайлыгын тәэмин итү өчен генә тәкъдим ителгән булган. Откуда нравится больше переходить? Через подземный переход или все-таки наземный? Через подземный. А почему? Ну, не знаю, так кажется безопаснее. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалкар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Свет сервис муниципаль унитар предприятиесе белгечләре шәһәребезгә керү урынында урнашкан төп стеллаларның берсендә торгызу эшләре башкарды. Салкыннар башланыр алдыннан предприятие хезмәткәрләре конструкцияны пычрактан һәм тузаннан чистартып, аның барлык элементларын һәм хәрефләрен буяды. Шулай ук стелланың төнге яктыртуын яңадан ясап куйды. Хәзер шәһәребезгә керү юлын яңартылган стелла Әлмәткә килүчеләргә лаеклы сәламләү сүзе каршылый. Татарстанда фальсификация билгеләре булган алкоголь продукциясын сату факты буенча җинаять эше кузгатылды. Оператив эзләү чаралары барышында Россия Эчке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы буенча Эчке эшләр бүлегенең икътисади куркынычсызлык һәм коррупция каршы көрәш бүлеге хезмәткәрләре тарафыннан республиканың Бөгелмә районы территориясенә законсыз рәвештә этил спирты
һәм ялган алкоголь продукциясе китерү фактлары турында мәгълүмат алынды. Оператив эзләү чарасы барышында оперативниклар күрше республикада яшәүче машина белән Бөгелмәдә яшәүченең шәхси йортына спиртлы сыйыклык кайтару фактын ачыкладылар. Анда 1800 литр булган 90 тартма спиртлы продукцияны бушату факты теркәлә. Аннары вакыйга урынын карау барышында гараждан 340 литр күләмдә 17 тартма спиртлы продукция, шулай ук 9200 пачка тәмәке һәм акча алына. Кроме того, в ходе осмотра автомашины из багажного отделения изъято... Моннан тыш, машинаны карау барышында багаж бүлегеннән 1200 литрлык 60 тартма спиртлы продукция алына. Уздырылган чаралар нәтиҗәсендә барлыгы 3340 литр спиртлы продукция һәм 9200 пачка маркировкаланмаган тәмәке продукциясе алына. Россия Ичке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы буенча идарәсенең тикшерү органнары тарафыннан җинаять составы билгеләре буенча җинаять эше кузгатыла. Әлеге мәддә санкцияләр белән каралган максималь җәза 5 елга кадәр иректән мәхрүм итү. продукции. Максимальное наказание предусмотрено санкциями данной статьи. Лишение свободы на срок до 5 лет. Бөгелмә активистлары урманны саклыйк бөтен Россия акциясына кушылып 250 агач үсентесе утыртты. Агач утыртуда шәһәр оешмалары, яшьләр төркемнәре катнашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Үсентеләрне, көрәкләрне, хәтта перчаткаларны да бөгелмәләргә урында бирәләр. Агач утыртырга 200-дән артык кеше җыелган. Факел спорт комплексы янында оештырылган чарага бөгелмәләр гаиләләре белән киләләр. Шул рәвешле алар Татарстанның ныклы гаиләләрнең яңа аллеясын Бөгелмәдә дә барлыкка китерде. Без 50 елдан артык бергә яшибез. Күрше йортта гына яшибез. Яхшы булды. Агач утыртырга килдек. Юкә агачы ул гасырлар буе үсә торган агач. Бу шатлык һәм бәхет өчен. Әгәр гаилә агач утырта икән, бу бары яхшы булыр. Агач утыртуга бөгелмәлеләр эш коллективлары белән чыктылар. Акциядә катнашучы һәркем яхшы аңлый, игелекле эш эшлиләр. Агач утыртып киләчәккә үзләренең өлешен кертәләр, балаларга үрнәк күрсәтәләр. Бүген урманны сакла бөтен Россия акциясе уза. Ул 19-нчы елда оештырылды. Инде менә 5-нче ел урманнарда гына түгел, шәһәрләрдә дә агач утыртабыз. Быел акция гаилә елына багышлана. 250 төп агач утырттык. Бу миләш, нарат, юкә, каен. Быел ел сайын уздырыла торган урманны саклык бөтен Россия акциясының максаты 70 миллион агач утырту. Акция Россия президенты Владимир Путин указы нигезендә гамәлгә ашырыла торган экология милли проекты кысаларында үткәрелә. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2022 елда республика рәисе Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча йорт хайваннарына җаваплы мөнәсәбәт культурасын үстерү проекты старт ала. Аның кысаларында Әлмәттә спорт кинология комплексы булдыру турында карар кабул ителә. Һәм бу елны ул чынга ашырыла. Көннән-көн комплекс актив эшен алып бара. Шәһәр халкы һәм кунаклар арасында популярлаша. Шулай бу көннәрдә спорт кинология комплексында беренче ачык дәрес узды. Аны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Спутник Махмай спорт кинология комплексы йорт хайваннары хуҗаларына гына түгел, аның территориясендә этләрнең уенын һәм активлыгын күзәтеп торучы халыкка да ошады. Үзәкнең төп максаты этләр белән шөгыльләнүне популярлаштыру, кинологик спортны үстерү һәм этчеләр берләшмәсенә ярдәм итү. Конечно, хотим очень развивать ответственное собаководство и будем, в принципе, в парках тоже рассказывать про то, как собак правильно выгуливать, как правильно с ними здороваться и другие такие всякие нюансы. Кергәндә үк килүчеләрне космонавтика тарихы һәм фән тормышында этләрнең роле турында сөйләүче Лайка космонавт комикс китабы иллюстрацияләре булган фотозона белән җәяүлеләр зонасы каршыла. Комплекс үзе 2 төп өлешкә бүленгән. Беренчесе өйрәтү һәм кинология ярышлары өчен киртәләнгән территория. Биредә кинолог белән эшләү өчен махсус җиһазлар урнаштырылган. Хуҗалар әзерләмәгән хайваннарга снарядлар кулланмасын өчен бу зона расписание буенча эшли. Ачык дәрестә шушы территориядә үтте. Кунакларга эт токымнары, кинолог һөнәре, этләр белән ничек дөрес эшләү турында сөйләделәр. Шулай ук agility элементлары күрсәтелде. Agility – это такой спорт для собак и для людей. Agility ул этләр өчен, мин хәтта күбрәк этләр һәм кешеләр өчен дип әйтер идем. Ул этләрне һәм кешеләрне командаларга бик яхшы берләштерә. Agility элементлары ул трюк өйрәтү элементлары. Хәзер менә снарядлар урнаштыралар. Элементларны үтәүче папильон токымыннан. Снаряды для этого вида спорта и собачка, которая будет выполнять элементы породы папильон.
Олина Гыйлметдинова һәм аның укучысы Тоша үзара яхшы аңлашу күрсәттеләр. Инструктор эт белән бар тик тавыш һәм ишарәләр белән генә идарә итте. Хайван исә тизлекне һәм хатасыз төгәллекне күрсәтергә тиеш иде. Алар еш кына төрле бәйгеләрдә катнашалар һәм призлы урыннар алалар. Это мы делаем для того, чтобы размять собаку, чтобы на трассе у него не было никаких травм. Это мальчик. Мы с ним с Бу малай, без аның белән 2021 елдан бирле аны 3 айда сатып алдык. Тукым бик контактлы. Ул иң акыллы этләр унлыгына керә. Бик җиңел өйрәтелүчләр рәтендә. Шуңа күрә бу тукымны без озак күзәттек һәм алырга булдык. Очень легко дрессируется. Вот поэтому долго смотрели на эту породу и вот решили взять. Икенче зона ирекле уеннар һәм этләр белән шөгыльләнү өчен территория. Ул баудан башка актив уеннар өчен куркынычсыз һәм уңайлы җиһазлар белән җиһазландырылган. Монда этчеләр үз йорт хайваннары өчен мөстәкыйль рәвештә төрле чаралар оештыра ала. Шулай ук бу зонада махсус ихтыяҗлары булган этләр, өлкән яшьтәгеләр, авырудан терелүчеләр яки 6 айга кадәрге кешекләр өчен махсус киртәләнгән урын бар. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Комплексның 2 зонасы да имин керү һәм чыгу өчен керү тамбурлары. Шулай ук һава торышыннан шыкланырга мөмкинлек бирә торган түбәләр белән җиһазландырылган. Мөһим белдерү. Иртәгә 10 октябрьдә районда йортсыз этләрне аулау буенча чаралар үткәреләчәк. Эт хуҗаларына искә төшерәбез. Хайваннарны үзләрен генә җибәрергә ярамый. Этләрегезнең караучысыз категориясенә эләгү очракларын булдырмас өчен белгечләр йорт хайваннарын тоту кагыйдәләрен үтәвегезне һәм үзегезне хайваннарыгыз турында алдан кайгыртуыгызны сорый. Хуҗасыз хайваннар турында мәгълүматны 885 53 31 28 47 телефоны буенча тапшырырга мөмкин. Аризада хайванны күреп өлгергән урынны һәм аның характеристикасын күрсәтергә кирәк. Спорт темаларына. Узган елларда Әлмәт районының Кишүшат авылының Рангоут күнекмә пунктында тантаналы рәвештә ат чабышлары сезонын яптылар. 9 узышта 70-тән артык ат катнашты. Чарада катнашчылар һәм тамашачылар күп булды. Ярышларны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. 90-нчы еллар азагында республика хөкүмәте һәм Татнефть берләшмәсе җитәкчелеге Кишүшат авылы базасында Кишүшат агроцехы төзергә карар кыла. Аның эшчәнлек юнәлешләренең берсе нәселле һәм спорт атларын үстерү, тоту һәм өйрәтү булды. Бүген бу Рангоут заманча күнекмә пункты. Аны җиһазландыру чит ил хуҗалыкларыннан ким түгел. Мәктәпнең бөтен персоналы югарыда. Әйтик, Россия җайдаклары рейтингының беренче юлын 5 ел дәвамында Геннадий Большаков биләгән. Каждому рекомендую и настаиваю. Һәр кемгә киңәш итәм. Әгәр кеше от белән аралашмаган икән, моны эшләргә кирәк. Чөнки оттан шундый уңай энергия килә һәм моны от белән нинди булса да контакт булганда аңларга мөмкин. Только можно понять, когда с ней будет какой-то контакт. Татнефть призына беренче ат чабышы Кишүшат авылында 1997 елда уза. Сезонда мондый ярышлар 3 тапкыр үткәрелә. Май, август һәм октябрь айларында. Кишүшатта без бәләкәй чагыннан ук 2 ат үстердек һәм иң абруйлы призлар оттык. Бу Мәскәүдә зур бөтен Россия дерби бүләген. Бу бит һәр кемгә дә бирелмәгән. Без моны эшләдек. Мин моның белән горурланам. Причастен к этому. Итак, у нас заезд, приз легендарного задора. Чарага Татарстанның күп кенә шәһәрләреннән һәм җирлекләреннән, шулай ук Уфадан, Кировтан, Саратовтан катнашучылар җыелган. Әлки районыннан Марат Гыбайдуллин. Ул Хузангай авылында ат заводы җитәкчесе. Анда Орел юртагы үрчетәләр. Сегодня сюда приехали тоже. Бүген йөгерү сезонын ябуга килдек. Мондый матур бәйрәм оештырганнары өчен җитәкчелеккә рәхмәт. Эту организацию за то, что нам организовали такой красивый соревнование и праздник. Соревнования у нас в разгаре. Ярышлар бездә кызу бара. Яхшы, актив көрәштә уза. Финишка бер юла берничә ат килеп җитә. Ачык узышлар. Бу Рус һәм Америка юртаклары. Бер пони узышы булды. Пони чабышы һәм чиста канлы атлар чабышы. Алда безне татар токымлы чабыш көтә. Орловских рысаков. Также был заезд пони, скачка пони и скачка чистокровных лошадей. Еще нас ждет скачка лошадей татарской породы. Чабышларда тизлек, җитезлек, ат кеше һәм әлбәттә инде ат чабышында катнашучының осталыгы мөһим. Ярышлар җиңүчесе Эдуард Большаков, ат үрчетүчеләр династиясе вәкиле.
Победа это уже... Жеңүү ул финал аккорды һәм бу башкарган эшнең иң җиңеле, авыры атны ярышларга әзерләү. Лошадь к соревнованиям. Яшь катнашучыларның понида ярышуы тамашачыларны аеруча таң калдырды. Алар барысы да төрле шәһәрләрдән килеп җиңү өчен актив көрәште. Сейчас у нас в кондо-спортивной школе. Хәзер безнең ат спорты мәктәбендә понилар һәм спорт атлары бар. Биредә 6-7 яшьтән балалар шөгыльләнә. Бүген Нурлат ат заводында туган атлар җиңү яулады. Выиграли лошади, рожденные непосредственно у нас в Нурлатском конном заводе. Атта йөрү һөнәри мәктәбенең төп бурычы баланы атта оста итеп йөрергә өйрәтү генә түгел, аңа хайваннарны ярату һәм кайгырту да тәрбияләү. Я занимаюсь конным спортом 3 года. Все хорошо у меня получается. Несколько побед в разных городах. У себя в городе, в Казани, в Кичатове теперь. Друзья, ваши аплодисменты победителю! Мавыктыргыч ярышларны карарга әлеге спорт түрен яратучылар күп җыелды. Ярышлар йомгаклары буенча җиңүчеләр кыйммәтле призлар һәм кубоклар белән бүләкләнделәр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучәлмә төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.